3. Hey, один, два, три. Один. Раз. Что-то общего для меня. Понятно. Чуть-чуть прикройте, ладно? Извините. Все это. Давай, ладно? Ты шлемся? Ну, более-менее. Ну, чуть-чуть открыть можешь? Анда коробчылар бар мısın хит? Отырсың мында. Нишләп отырасың дигәннәрме? Енді шынайдан хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз, иң җылы хурларыбыз, ул да безнең әниләребезнеке, һәм инде әниләребез безнең гел исән сау булсын дигән теләктә калыбыз. Инде шул мизгелдә мин беләсеңме, бер шигырь юлда искә төште. Аналарның табан астында дип кемдер әйткән җәннәт ишеге. Ахирәттә урыны оҗмах булыр, ана кадре белгән кешенең дип. Шуннан да әниләребезнең, инде газиз әнкәйләребезнең, әбиләребезнең гел инде кадерләрен генә белик, һәм алар һәр вакытта исән сау сәламәт булсын дигән теләктә дә калыйк әле. Инде шул уңайдан әниләр көне белән тагын бер кадәр тәбриклибез барлык радио тыңлаучыларыбызны. Һәм инде siz de bizning әни дияргә кирәк. Үзебезнең гаиләгез турында да әйтеп китегез әле. Менә монда сораулар юллаганнар, шулай гаиләгез турында да сөйләп китсеннәр әле дип. Гаиләм шул ук, Аллага шөкер. Ике балам бар. Кызыма 16 яшь тула менә. 10 көннән соң. Улыма 8 тулды җәй көнне. Ремонт ясап яталар. Балага айрым кызның бит инде үз белмәсе, малай безнең арада йоклый һаман. Әйе, бүлмә ясагыз, мин аннары күчәм инде. Алдык мебель. Хәзер абыйларны без йылкы бетердек. Менә шуннан киләм. Шаба. Ләкин бала әйтә, ну, ясагыз, но я все равно с вами буду спать. Менә. Вот нишләргә. Күчмим инде. Компьютерны столыгына куегыз да миңа ди. Белмим, нишләп бетербез.
18 yaşı kılganda da ingisinin bilen yapamasa 18 yaşında Al, kadar Тиги әйтәләр бит әле. Социаль челтәрләрдә бәлки сез дә күргәнсездер. Бала кайчан үсә дигәч, менә үзенең йорты булгач, шунда үсә. Менә үзенең йорты кайчан була шунда. Менә йортын тизрәк илгертсәк, йокламыйм аерынды барыбер. Endi biz Татарстаннан атказанган артист Илмира Сулейманова белән әңгәмә безне дәвам итәбез. Һәм Илмира ханым, бераз мен безнең дә тагын сезнең иҗат турында бераз сораштырып үткәрәсебез килә. Гомумән сәхнәгә менгәндә инде шунда безнең дә ничек сәхнәгә менүләр турында сөйләшеп киттек. Калты инде курку хисе гомумән булдымы? Һәм кайбер вакытларны Әле хәзергә хәтлектә бар ул. Аякларым калтырый сәхнәгә чыкканда. Мандраж әле һаман да Мандраж саклана. бар. Брендинне лайфхаклар бармы? Чөнки менә күп кенә артистлар кемдер мин бөтен белгән дугаларымны укыйм ди, кемдер физзарядка ясыйм ди, кемдер сәхнә ортында теге биеп тәген ала, адреналин теге. Мен самый биючий инде как раз. Менә Илмира Сулейманова куркуын сәхнә ортында ничек бетерә? Наоборот, бетми ул. Аның турында уйлый башласаң, калдырып төшәсең шунда. Белмим. Чыккач та минем беренче куплетта аякларым калтырый. Шуңа күрә озын күлмәк киямме соң мин инде белмим. Бүген серләр ачыла торган кем булды әле бу? Факт номер 2 дигән. Да. Гел сүзләр тора минем идәндә. Теге каушадан онытылып та китә ул сүзләр, белмим. Нәрсә әйтергә дә белмим. Менә хәзер утырам, менә кылтыр. Каушау бар. Җырлаганда да менә кылтыр тордым. Как раз биеп алырга кирәк, наверное, шунларга өйрәнергә. Радиода биюче булырга кирәк миңа. Менә Илмира Сулейманова кайчандыр гомумән шундый исемле, популяр, танылган артист булыр дип үзен күз алдына китергән идеме? Китермәдем, ләкин бик теләгем бар иде. Әле менә концертлар хәзер тукталды бит инде. Әнигә әйтәм, ник мине медикка бирмәдең инде укырга? Менә хәзер идә утырам. Абый йылкып. Гомумән җырчы булмасагыз кем булырга? Кем була? Менә медицинскийга барыр идем мин. Теге каннан нидән курыкмыйм. Белмим, булай. Вот радиога биюче булып керергә могла. Әйтергә кирәк, менә алмаз. Барыбер кем дә күрмәй аны. Илмира халаттан бик матур күренеш булыр дип күз алдыма китерәм. Халатлы шулаймы? Кыскарак. Әйтергә кирәк, гомумән бездә радио алып баручылар гел кирәк ул. Шуның өчен дә концертлар булмаса, без сезне үзебезнең эфирларда көтеп калачакбыз. Мин бит татарча сөйләшә белмим толком. Илмира ханым биеп диде, радиога килеп биеп китәләр диде. Мин шунда сәхнәдә биеп торырмын. Алайса сөйләгәндә. Ләкин бүген без әле биербездә, җырларбызда, бит. Һәм инде икенче җырга килгәндә ул безнең балаларым дип аталган җыр. Аның турында безгә тарихы турында әйтсәгез иде, каян килде менә әлеге җыр? Ялла. Гомумән безнең бит инде татарларда ул мәхәббәт турында, әниләр турында, чәчкәләр турында, агачлар турында, кошлар. Минем балалар турында бер җырым да булмады. Шуңа күрә Галия Пасафиуллинага мөрәҗәгать иттем дә, мен әйтәм, улым булсын, кызым булсын шунда. Потому что бу җыр улым турында да, кызым турында да. Димәк, киләсе җыр нәкъ сезнең балаларым турында. Улларыгыз, кызларыгыз булса, нәкъ сезнең өчен бүләк булып яңгырый. Һәм инде әлбәттә бүген онлайн концерт, ул әлбәттә Илмира Сулеймановадан һәм инде зур рәхмәтләребезне шулай спонсорларыбызга да әйтергә кирәк, чөнки исегезгә төшереп узабыз, дуслар. Бүген безнең уйнатылачак. Аның шартлары турында без сезгә соңрак яңгыратырбыз. Бүләкләр өчен бусыйдагы светофор кибетенә зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Йорчолы шәһәре Иске Сарман урамы 3 адресы буенча алар урнашкан. Инде Илмира сәхнәне әле үзләштерә. Бөтенесендәге тотып карый бит. Сәхнә сагындырган күренеп тора һәм сүзне Илмира Сулеймановага бирәбез. Бөтен китаплары күренәдер инде, бөтен җирдә.
düşleri Balalarım tuğaç dünyaya Durmuş günüm kuşisin tarattı Rahmet okup duymayım Xudayga Göz nurun dibinde şem kızıma Yürek mayım diyem oğluma Azizlerim bəxtli olsalar Qılınışlı alamın canıma Gönül güle gittim bir sirine İzgi dileklerimi diledim Fatihamlı bir bəxtler Balam deyip gibe yüreğim Göz nurun dibinde şem kızıma Yürek mayım diyem oğluma Azizlerim bəxtli olsalar Qılınışlı alamın canıma Yürek jimişlerim kanatlarım Dığam kıyım sizinin sağlıkka Nesil ağaçımın jimişleri Dik şatlanam munduy baylıkka Göz nurun dibinde şem kızıma Yürek mayım diyem oğluma Azizlerim bəxtli olsalar Qılışlı balamın canıma Azizlerim bəxtli olsalar Qılışlı balamın canıma Күчле алкышларыбызны без яңгыратабыз. Шуннан да Эльмира ханым, без инде әлегә сезне янәдән сәхнә кырыннан китмәскә чакырып калабыз. Тагын әйдәгез әле нон-стопым радио тыңлаучыларга бер җырыбызны башлап җибәрик. Кемне? Сәхнәдән бергә төшкәнсе килми Эльмираны һәм безнең радио тыңлаучыларыбыз да тагын Эльмираның җырлавын көтеп калабыз диләр. Шуның өчен дә без инде әлбәттә тыңлаучылар нәрсә дия, без шуны бары тик Эльмирага әйтеп кенә бирәбез һәм янәдән сезгә бирәбез. Birginem sen diye Anlatıp yürkeledin Bəxet iken sinli kişler Icımaktır siltelerin Yalnız sokmaklarını koşup Ortak yolga birge çıktı Bizinin bilen gülyen eşi Appak bəxet, appak şatlık Barıyalmayım gözlerine Tağılmışa, tağılmışa Dulkın dulkın şeşlerine Bağılmışa, bağılmışa Keşke tüzem iğnelerine Sarılmışa, sarılmışa Yaşayalmayım bir minutta Sağılmışa, sağılmışa
Keşke tüzem iğnelerine sarılmışa sarılmışa yaşayalım bir minutta sarılmışa sarılmışa yaşayalım bir minutta sarılmışa sarılmışa. Bir yere çıkmadınız. Telep, bağlasınız ki de. Ой, вообще прикольно. Ой, Так, чекаю. Можно да, чуть-чуть басы убавлю? Туда-то нормально выходит, а здесь... Поймем басары. Var mı sana? может, аранжировка, может, такая? Их нету? Yok mu? Не знаю. Нет. А, нет, я куртам. А, мне тоже. Так, у нас. Мунджейн бас. Да, бас yukarıda. Munda da aranжировка такая, айтам бит. Olmasın. Убери, они вот так. Сколько было? Они его оставляют даже на крушении? Да. Böyle uyuyor. Sorsanız bir şey. Yotib olamiz xariqlab. Şey yazayım da şuna koyalım. Qira qoltirata. Мандраж какой-то. Вообще, ребят, не. У меня что-то какой-то мандражик. Bası Kulem'de Evrimen Çorası'nın Türkiye turundaki şoför etmemesi el номерді 160122. Bası Kulem Kommunikatsiyalar Informasyon Teknologiyalar Yardı saat отдыхать deydiler. Bak. Tag'in narsa jırlarga mikan. topşırıları 12 yaşı толған тыңдаушылар үшін. Так. Hozir ikki jir anilar turunda bo'lajak bo'latlasa. Две песни будет сейчас. Bilmem. Anilar бар әлі dünyada була. Әниләр була, минем бит әниләр турында җырлар күп. Какой вспомним шундыйны итәбез инде. Kim bilgan endi. Balalarım buldu bit indi әлегенә. Рәхмәт, рәхмәт. Барлык әниләрне бәйрәм белән. Привет, Милечка, привет. С праздничком. Моның өстенә генә әйтмәйсеңме? Если можно. Әйдә, я буду здесь. Ой, ты меня будто наиграть. Ашамый бер нәрсәдә. Только попить. Күңел радиосында мин бүген. Мын бабочки.
Көндізгі сағат 11. Ой, рахмет olsun. Aha, zor rahmet otur. Кипяток. Ne kılsa da gele başladı şunda. Прямой эфир бүтән телефонга снимать икән дидем. Сүнде бит үзеннән үзе. Нишләптер? Не поняла, почему. Ха-ха-ха-ха. Я не знаю. Ул яхшы сыйфатны, начар сыйфатны мине белүчеләр генә может әйтергә. Исәнмесез? Ничего? Нормально. Иртән курыкта калды. Сез җавап бирмәгәч. Мин юлда идем таксида как раз. Гололед еле-еле килеп җиттек. Бик страшно. Ага. Вот-вот, на поворотах особенно. Ничего? Конечно, калтырата, да? А так нормально. Рәхмәт. Миңа 40 яшь. Ну, прическа, блин, конечно, старше выглядишь. Жетмеш алты түгел, 67. Здравствуйте. Бір сәгат мен мында сөйләшеп отырыйк та кайтыйк. Давно прямой эфирга кергәнем юк. Сезгә ничә яшь дигәннәр? Мәйтәм 40. Минем приколистлар, малайлар группадан 76 дигәннәр. Ах, засрашкины. Спасибо большое. Иртән иртүк матур булмыйлар инде. Рәхмәт. Күңел радиосында көндезге сәгать 11 толып китә, дуслар. Казан егетләре төркеме яңа музыкаль сәгатебезне ачып җибәрәләр. Без һәр барчаларыбызга да мотор ял көннәре шәп кайфләр теләп калабыз һәм алга таба да 92.6 FM ешыкларында калыгыз, дуслар, чөнки әңгәмәдәш тапшыруы үз эшен алга таба дәвам итә. Один глаз течет прям. Инде бүген 27 ноябрь көнне Татарстанда болытлы һава торышы көтелә, урыны белән кар яурга мөмкин дип хәбәр итә синоптиклар. Мәркәзебез Казанда 6-8 градус минус томгасы Йорчол, Мамадыш, Орча якларында көтелә, Биектау якларында шулай ук явым-төшемнәрсез дип хәбәр итә синоптиклар. 7 градус салкын булса, Боа якларында кар көтелә, 4 градусны тәшкил итәчәк. Шулай ук синоптиклар юлларда бозлавык булырга мөмкин дип хәбәр итә. Сак булыгыз. Алла бір көзіме нәрселер ақты. Бір салфетка yok mu sizde? Глаз течет что-то вот это. Буялы бітті менен. Ой, рахмет olsun.
Bir күзім елый. Әлі нәрсе эшлей. Канал кылгадан дегенде. Живье будут. Когда живье будут пить, не тут. Нет, я имею в виду, это делать потом, когда ты все убираешь. Да, я понял. Не, То есть это такое же гнездо, но там, на том. Ну и там был. Еще WhatsApp есть? А? WhatsApp есть на телефоне? Еще позвоню. Ну, вдруг. Ну, если вдруг Рәхмәт. Барыгызны да бәйрәм белән. Bu bizim böyle olamıyor. Mesela Авыррагын эле. bir iki ne birini iştop kurayıp geliyor. Шулай. Аңламыйдыр башталды тапшы. Boş olamıyordur oldu. Сен мен урушка сүйүшмөйсү. Dedi ya senin sattıkların bütün değil mi? Кайсы корим? Karamelik sosluğunda. Tuz jıyılıp. Мумкин. Кайсы ем. Tak öyle vakit vardı. Так, пока вакыт бар, но киребиздин ем. Şeytan. Сизде юктан бүтүн нерселерим бар. Эдегиз эле хотя бы эсине болсо да. Юк, рәхмәт. Еще, короче, утларно ходим. Свет. Все, отработал концерт. Сейчас выключаю свет. Рәхмәт. Сезин дә бәйрәмнәр белән. Скажи, iki голова sündürdüm mü? Evet. Потушил? İki голова. Kalbındım. Ben думаю, что такое? Тағын sündürdüm. Общені sündürem. Bir sekund. Şap опять kaldım. 30 минут надо. Изрядом причиной. Потом додумался, адреса посмотрел, уголок. Выключаю эти, а... сигнал на телевизор. Да. Мында реклама бит. Аларында приколы. Это тоже есть, это тоже есть. После рекламы? Спасибо. Я сразу кидаю. Книга. Ага. Yok, hayır. Потому что он поднялся на Чыгарып рекламаны. Эксперимент белән. Югай кетти. Саушы, bu ikisini işitüge, oşi şiferge bireşmi, orı dağıldı bir işge bakışı atalar şizalına girdi. Olar deyre, yalkın öğredik, üzerinin iş ürünlerin kondırıp gide almayın. Yağa yoldan korda, birinci sohbaklı savuşu da ne olar. Oğul jirinde yaşavşı, bola Так, безнең алга таба нинди чеклар булачак әле? Әниләр турында. Әйдә, чынбый. Кто первый отправит на WhatsApp свой паспорт, точнее, у кого сегодня день рождения, типа, им промчивают нашим дорогим, потому что я паспорт на тебя слышал, он билет. Мин җибәрә торыйммы? Мне очень... Әйе, бүләк белән кайтасың. Бля, вы не толком. Юк инде. Нет, мен февральский.
Кенде туган кем болса кызык ул. 100 лет будет, за год 365 лет. Мында 27-19 мәлім ба? Ая. Адрес. Всех с праздничком. Торт пряник чай içmeysiz. Ошап тирәләр алар. Мен әлі теге юлдан сағыдық ретте келемін. Қачадым? Олдан келемін әмен, 150 километр алып келесі. 2 саат юлын алда бары. За рулем, да? Маны погода белән еще плюс. Кеше түнде де үйге де шәрін де saat 1'te başlaman yedik, 11'de kışka gidelim. Kışı da rağmen. Бушалган, значит? Миле коллективі да қонақлары да енейді. Теге шундай движенойды. Неден біз шул 11'de bitirdik, пока апарат тұрды. Бір қызып кетселер, оларға бейірге керек. Пока жиынғаншы неткенші дегенде, мен үйге ауылға қайтып көргенші сағат түнгі бір жетті. Түнгі бірде мұншаға яңадан жылы жіберіп. Бүгін скольки на работу? Бүгін мен ұлға келдім енді. Онға? Тәңгі шул жиге тұрып, şeyler içtim de yola çıkıp gittim. Конечно. Bugün 5'e kadar işler ya da yine ilk saat 7. К вечеру? Yok, tenge. Ертеңге жиді. Мен битінде бір основной что? Когда вот сейчас же прямой эфир у нас идет, да? Оннан ат көрінеді, да? Бүтін жерде? Сіз алып барғандағына тоже көрінесіз ме? Neden videolar diziden Da. Yok mu da videolar koymayı получается алып барғанда. Біздің енді неден бұлар айырылған бұл камералар. Камераларны біз тоштырған едік бұлттар радио марқын кіргенде жуылған біздің трансляция башын үшін. Бұлар пока айырылған. Біздің считаниемен тауышына бар. Пока. Өзі прямой эфирға шыққан, өзі шей ішіп, сөйлешіп отыра кім білендір дегендер мия. Вот это прямой эфир называется. Чаепитиеге келген емей мында. Әзір жырлай башлайбыз. Мында вакытта бітті енді ақыр. 12 ола. 12-де бітті. Рахмет. Спасибо большое. Келіңіз шай ішерге. Алла, Наил. Болды енді. Жалыға келегіз, үзегіз. Қозан Ирақ. Да, мен шалуда тұрам.
Жырлатмыйлар бит. Отырып тұрам міне бір өзім. Әни де шалылда тұра. İki balam var, kızım var, oğlum var. Allah'a şükür. Пока bilmeyim. Про концерты пока bilmeyim. Это 12 толайынды. У нас обед. Ишеклер ябык. Алла. Старость не радость. Bu abıylar ne çikleyittirge Allah. Как подумаешь. Abıyını satıp olarak керек әлбәштен. Hele alınmаған bir нәрсе. Мебельләрді бесін еттік де шығарып. Мен айтам, көше қалса, бұл бәләкей спальнядан столько вещей, біздің склад, міне, зал. Yok, bir konuda bir nide yük köbegeyim mi? Куйырға орын юк. Bir nide başlasam, bir birisi kalmıyor. Ярты әйбірні таба алмайым бүгін. Şunlar bir tavuk. Oşıkkandağına bir bir tavuk olmuyor, yetip olmuyor. Ябыштырып берем дегенде. Мен өзімді яқшы ябыштыра алам. Просто аның обойы yok. Өзі прямой эфирға келген өзі шей ішіп отырады деп жазғандар мені. Мен айттым ете келі шей ішерге. Келіп кірселер. Бір күтті. Әнелер турында жырлamadım тәлейін. Yok, hazır bu. Hazır bu. Деге аны оқырдан екен. Деге башлағанда. Benim сейчас... Енді құрметті радио тыңдаушыларыбыз, әңгімедеш тапшыруын алға таба devam етеміз. Бүгін бізде қонақта өзі шебер, өзі мүлайым, өзі ескерткіш Эльмира Сулейманова бүгін бізде қонақта. Һәм инде шундук WhatsApp хезмәтенә дә килеп ирешкән SMS хәбәрләрне укып китәсе килә, чөнки алар шактый күп. Димәк, бәйрәм белән сезне барлык әниләрне котлыйм. Минем яраткан җырчым бүген Күңел радиосында дигәннәр. Рәхмәт. Киләсе хәбәргә тукталыйк. Эльмира исәнме? Сезне бәйрәм белән, сезне Җәлилә, без сезне бик тә көтеп калабыз һәм без сезне бик нык яратабыз дигән менә шулай Фәнүзә исемле радио тыңлаучыбыз. Димәк, Сорман яклары сезне көтеп кала. Зур рәхмәт. Дәвам итәбез. Бәйрәм белән сезне һәм барлык әниләрне
ailelerine sizge gaile baxıtı, şatlıq, süyünüşler tileyim. Ballarınızın igiliğin, rahatın körüp yaşarga yasın özünüzge. En izgi tilekler bilen Aliye deyilgen. Amin, amin. Rahmet. Tamam, bir haber topladık. İlmi Reysenmisiz sizge icadi uğuşlar tileyim. Tamaşaşlarınız köp olsun, tilekleriniz şınğa açsın sizden. Motor jırlar kötüp qalabız deyip yazıp kaldıran. Naşlar bizden Aliye isimler radyo tamaşaşlar. Rahmet, rahmet. Aytırga kerek jırlarımız bugün köp bulaşaq. Aybet, hem şirattağı tağın bir xatını okup kitemiz. Çünkü onu sizin yoktaşınız yazgan. Hayırlı günler, yaratkan Kumel Radyosu'nda işlevşi kızlar, yigitler, hem de yaratkan jirşibaz Elmira. Elmira benim yoktaşım, senin mın şişmen bir de sayıkmasın. Bizi şulay özünün mınlı jırların bilen seyindiriptir. Şad, köngüllü, selamet bul. Bugün iler bayramı bilen de kutluyum. Balalarının ilgiligin, şefkatlerin körüp baxıtlı eni bulurga nasip olsun. Biz de eski Yiraklı'da kütüp kalabız konsertin bilen degenler. Zor rahmet, rahmet, amin. Indi hürmetli radyo tınlauçularımız şundan da bugün bizim eniler günü hem biz şu olaydan online konsertta uyuşturabız hem şundan da bugün motor engeme köngülge kiretirgan jırlar köp bulaşak. Hem indi aytırga kerek biz bugün bulaklarını hazırladık hem bulaklarını bu sıydagı svetofor kibiti bizge bugün bulak ite Yarşalı Şahariyski Sarman Uramı 3 adresi boyunca urnaşkan ol hem dostlar aytırga kerek Buraya biz var ul ezir anı uz iter için sizge bor kilesi şartnığına istibar bilen tonlarga kerek. Şartlar şundan ibaret bulan. Bugün bizning indi eniler günü ol da olsa noyabr ayının so'nggi yakshanbasına to'g'ri keladi. Ham ol bugün bizning 27 noyabr. Ham shulay qilgan radio tinglovchilari arasida 27 noyabr kuni o'zining umr bayramlarini, tug'an kunlarini belgilab o'tishlar bo'la qolsa, sizga endi mana dalillarga bu endi enilarga qabul etishga kerak. Demak, agarda siz ne bo'lsangiz, bugün sizning üstüne umr bayramingiz, tug'an kuningiz bo'lsa, tez orada eng birinchilardan bo'lib bizga o'zingizning pasportingizni fotoga tushirib, seriya nomerlari kerak tugul. Ondan aytib qo'yamiz, eng muhimi bizga ma'lumotni yo'llasangiz ham eng birinchilardan bo'lsangiz, svetofor kibitidan sizni shakuna sertifikat kutib qoladi. Ham bu shundan da enilar kunida ham tug'an kuningizga da big shap bo'lardir. Ham u kibitdan siz endi o'zingizning yuragingizga, o'zingizning ko'nglingizga bo'lgan motor bo'laklarni so'ylab olib qayta olasiz. Shiratdagi bo'lak bo'lashaq Elmira Suleymonovadan, chunki u hali o'zining motor jurlarin azirli, ular shopti ko'p bugün. Ham endi Shiratdagi jurni da yong'iratirmiz birinchi minutlardan so'ng Elmira tovushi bilan anilarga bag'ishlangan jur bo'lashaq, chunki umuman anilar kunida anilarsiz jurda bo'lmasa bu endi gul bayram bo'lmayacak. Shuning uchun da biz sizni Elmira Suleymonovaga beramiz ham tinglaymiz birgalab. Kutlu olsun eni doğan günün, nazlap kına sina deşer biz. Allah bir sasinin bilen birge, uzak yıllar doğan yaşar biz. Rahmetim zor sina uzak yaşar. Rahmetim zor sina uzak yaşa, bizge bitsin
uzak yaşa. Bizge bitsin bir zor yuvanış, arıttan saklamış yollarında. Sen varalı bizge dayanış. Yakınlarım, balalarım bilen köp ömürler bulsun ödesin. Rahmetim zor sima uzak yaşa. Bizge bitsin bir zor yuvanış, arıttan saptırmış yollarında. Sen baralı bizge dayanış. Rahmetim zor siva uzak yaşa. Bizge bitsin bir zor yuvanış, arıttan saptırmış yollarında. Sen varalı bizge dayanış, arıttan saptırmış yollarında. Sen varalı bizge dayanış. Sen varalı bizge dayanış. Әфәрин генә диябез менә шушы мизгелләрдә барлык әниләрне без чын күңелдән әниләр бәйрәме белән тәбрикләбез. Һәм инде менә бүген үзләренең гомер бәйрәмнәрен, туган көннәрен билгеләп көтүчеләр булса, аларны да чын күңелдән менә туган көннәре белән тәбрик итеп без Әлебез генә шундый шәп кенә бүләк яңгырада бит туган көнгә. Ох, менә мин әйтәм, нигә минем бүген туган көнем түгел һәм мин әле әни түгел. Менә әйтәм, йөрәкләремә май булды шушы җырдан соң. Һәм бездә генә түгел алмаз, күп кенә тыңлаучыларыбыз да Эльмираны бик яратабыз, үзе тыйнак, үзе шибәр, концертларында көтеп калабыз. Ярышчалыда бик моңлы җырлый бит дип тә матур изге теләкләрен юллап калалар. Инде менә шушы изге матур теләкләр Аллаһ Тәгаләнең амин дигәнчә гына туры килсен. Һәм һәрберебез сау сәламәт, бәхетле әни булырга насыйп булсын. Biz devam ederiz. Hem Kumul Radyosu hizmetkərləri barəsində Annelər Günü белән котлыйбыз дип чиратка гайсыз хәбәр килде. Әнисез кеше юк бит ул бу дөньяда. Эльмираны өчен күңелдән Аннеләр Көне белән тәбриклибез. Аның әнисен дә Аннеләр Көне белән тәбриклибез дигәннәр. Синең тавышың моның яшәргә көч бирә. Шундый талантлы үзеңез саятсың талантлы, шундый җырларыңны бөтен иштәлегең белән, моның белән, йөрәгең белән чыгарып җырлыйсың. Зур рәхмәт сиңа дип Гөлсинә ханым шундый матур теләкләрне юллый. Әйдә без әлбәттә вакытны сузмыйча янәдән Эльмирага сезне бирәсебез килә, чөнки тыңлаучыларыбыз бик тә көтә. Һәм чираттагы чыгып килгәндә нинди җыр булды икән? Нәрсәсен инде бу? Әллә син, әллә мин. Менә шулай, әллә син, әллә мин димәк тыңлыйбыз. Мин төшеп тә тормыйм инде шунда гына торырга. Әйдәгез. Şekilli, şarkılar yakından benim, bir
Ишетеңini, yürekten ayırası bulgaç Kızı yangır yuva ismini Ellesin, ellemeyim, elleyik bizde Mehbet yolunda anaşkan Ekşi yazmış bizini ayırası bulgaç Nigasın, niga biz kavuşkan Ekşi yazmış bizini ayırası bulgaç Nigasın, niga biz kavuşkan Aşık izlerinin de jilleri tınmadı Bizning mehbetinin devamı bulmadı Deninde hazır bulutlar daraldı Bizning yürekler yaralı Ellesin, ellemeyim, elleyik bizde Mehbet yolunda anaşkan Ekşi yazmış bizini ayırası bulgaç Nigasın, niga biz kavuşkan Ellesin, ellemeyim, elleyik bizde Mehbet yolunda anaşkan Ekşi yazmış bizini ayırası bulgaç Nigasın, niga biz kavuşkan Ellesin, ellemeyim, elleyik bizde Mehbet yolunda anaşkan Ekşi yazmış bizini ayırası bulgaç Nigasın, niga biz kavuşkan Ellesin, ellemeyim, elleyik bizde Mehbet yolunda anaşkan Ekşi yazmış bizini ayırası bulgaç Nigasın, niga biz kavuşkan Ekşi yazmış bizini ayırası bulgaç Nigasın, niga biz kavuşkan Nigasın, niga biz kavuşkan Инде хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз, бүген бездә кунакта Татарстанның атказанган артистыбыз әни булган кеше Эльмира Сөләйманова һәм инде без менә әниләр хөрмәтенә, әниләр көне хөрмәтенә инде аның белән онлайн концертны да үткәреп киләбез. Шушы минутларда без сезнең белән кыска вакытлы рекламага бүленербез, аннан соң инде янәдән әңгәмәбезне дәвам итәрбез. Короче, нарезка сон. Заказали Эдельже чистую артезианскую воду, чтобы пить ее, работая в офисе, занимаясь в спортзале и Еще крузак не нравится. в компании Ну, Булгар. две получается. На все случаи жизни. Звоните 5 пятерок 0. Доставка бесплатна. Медиа, газеты, журналларына язылған үшін телевизор, электр ник Алмаз, ты меня закрылась, да? Я выключил, интересно. эстрадасы йолдызлары Эльмира Сөләйманова, Салават Миннеханов һәм Гүзәлия катнашында онлайн Лилия концерт. сорый. Ай, Ренат сорый. Дача сможешь остаться, я не успеваю. 12 яшьтән өлкәнрәкләр өчен. Чорның партнеры сыйныгы светофор кибетен. Йоршолы Сейчас, шәһәр. сейчас я приду. Беренче автомобиль юлынан улга беренче Ну, потом эфир не Җылтыгыда Не, надо же эфир, я говорю, он на складана. Но по полке наверное.
Две подряд, наверное, можно. Да? Ну, соңғысын әне құлда айтып аларға нады ғой. Ладно. Прям вот чем это. Әнкәләрен тыңлап. Юк, алмадым. Алмаз. Две подряд сделал там? Кадром споет она. Чуть-чуть әнелер турында скажешь и сразу же заключительную песню. Шолук микрофонға сөйлейм, да? Да? Просто мындан ешкілмәшә бұл, но в эфир будет выходить. Ага. Да, система ниппель. На концерте это проще. Подключил, все работает. Ну да. Қарауыз деген баянның короче фото жібергенде елеріне енді. Петерятка. Банкистарға бір деген болады енді. Не білән еще. Шетешкілер қой. Регистрлар білән. Анда, бізге регистрінен. Ну, хватает его. Но у него вид хороший. Да. Ровно прикол. Ну, оно бейся где-то в магазинах, и для мандарина. Вот такой свежачок за 20 тысяч отдали. Ты мысли никак покой не дает, да? Ха, этюдларны ешкімге сатылар еді. Да. Заводская екен. Аккордеон сатып алдым. Мынау Ильгиз Закировтан. 3000 аккордеон. Березка бәлекетегі бірінші класс болған. Олар сырадылар да. Лилия. Hörmətli radio tamaşaçılarımız bizning әңгәмәдәш тапшыру үзешен дәвам итә һәм бүген бездә кунакта Татарстанның атказанган артисты Илмира Сөләйманова. Һәм бу гади генә әңгәмәдәш тапшыру да түгел, чөнки ул безнең бүген онлайн концерт әниләр көне хөрмәтенә багышланган. Һәм инде без әлбәттә үзебезнең спонсорларыбызга да зур рәхмәтләребезне әйтәбез. Ул да булса БСИда урнашкан Светофор кибете бүген безнең яраткан кадерле газиз әнкәйләребезне сөендерә һәм аларга шәп кенә бүләк тә әзерләй. Ул да булса сертификат. Әйбит һәм сез дә әгәр дә әлеге сертификатны үз итәсегез килсә, дуслар, бары тик әгәр дә сезнең бүген 27 ноябрь әниләр көне һәм әле туган көнегез дә туры килә икән шушы бер көнгә, менә шул очракта паспортыгызның фотосын ясап, серия номерлары безгә кирәк түгел, әйбит. Менә фото сурәтегезне генә юлларга кирәк булачак һәм иң беренчеләрдән булып безгә язып җибәргән абонентыбыз әлбәттә шушы шәп кенә бүләкне үз итәчәк. Инде без әңгәмәбезне алга таба дәвам итәбез. Әле монда искәртмә кертеп язарга да кирәктер, чөнки фотоны менә кая җибәрергә дигән сорау туарга мөмкин радио тыңлаучыларга. Ул да булса безнең WhatsApp номер 89-320-302-90 саннары. Инде без үзебезнең җылы әңгәмәбезне алга таба дәвам итәбез. Гомумән бүген сораулар да юк, чөнки барысы да шул хәтлек Эльмираны сагынганнар һәм иң матур изге теләкләрне генә телиләр. Эльмира, мин сезнең тормыш юлыгызга гашыйк. Сикәлтәле юллар үтеп, шундый үзегезнең моңлы җырлы юлыгызны таптыгыз. Тайпылмагыз, сез безгә бик кирәк, иҗади уңышлар сезгә, гаилә бәхете, балалар шатлыгы телим, дөньяларыбыз имин тыныч булсын. Яңадан Гөлсинә ханым юллаган Зур рәхмәт. Инде хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз, менә шушы мизгелдә без инде үзебезнең онлайн концертыбызны дәвам итәбез. Һәм инде радио тыңлаучыларыбыз безнең менә җырларыбызны, Эльмира башларында матур җырларны тыңларга әзер. Эльмира шулай үзенең матур җырларын радио тыңлаучыларга таратырга, шулай яңгыратырга әзер. Сүз сезгә.
dolu irehet Birge ötük durmuş yıllarım Uzun ömür bilsin Hıdayım Kaderim, kaderim Yapmışımın türünde Yaktı yıldızım seni ömürge Kaderim, kaderim Yaşı gel birge Bakın şatlık kaderini Seyip hem seyip kaderim, kaderim Yapmışımın türünde Yaktı yıldızım seni ömürge Kaderim, kaderim Yaşı gel birge Bakın şatlık kaderini Seyip hem seyip bu jide Yazmışımın türünde Yaktı yıldızım seni ömürge Kaderim, kaderim Yaşı gel birge Bakın şatlık kaderini Seyip hem seyip Kaderim, kaderim Yazmışımın türünde Yaktı yıldızım seni ömürge Kaderim, kaderim Yaşı gel birge Bakın şatlık kaderini Seyip hem seyip bu jide Endi şundan da o'zingizning yaqinlaringizga o'zingizning qadrli bo'lgan kishilaringizga qadrlim deyerdek kishilaringiz sizning yanashingizda bo'lsin degan tilakda endi biz bizning efirimizni davom etamiz. Hamma bilasizmi, mana shu soat davomida endi biz sizning bilan bo'lak o'tuv mumkinligi bor degan edik. Kimlar endi bugun 20-noyabr kuni Anilar kunida ani bo'lgan radio tinglovchilarimiz o'zlarining umr bayramlarini tug'ilgan kunlarini belgilab o'tadilar. Ularga biz endi svetofor kibetidan bo'lak sertifikat topshiramiz. Ham eng birinchilardan bo'lib bizning javob jibergan edi. O'zining fotosuratini jibergan radio tinglovchimiz bor. Demek iktibar bilan tanlaymiz. Gareyeva Nobira Zavdat qizi. Agarda siz bizni eshitasiz ekan, biz sizni qutlaymiz. Ikilata bayramingiz bilan, chunki bugun Nabira xonimning umr bayrami tug'an kuni. Hali üstüne bugun Anilar kunidan. Shunday motor kunni tug'an ul. Ham bizda ixlos ko'ngildan Borliq ko'ngil radiosi kollektivi ismidan ham Svetofor kibiti ismidan sizni umr bayramingiz tug'an kuningiz bilan ham Anilar kuni bilan tabrik etamiz. Ham albatta Svetofor kibitidan Şapkını bo'lak sizni kutib qolashaq 27-19 adresi bo'yicha albatta rohatlanib sizga kelib haligi bo'lakni olasiz ham rohatlanib albatta istalika motorgina aybir olu mumkinliklari da bor Svetofor kibitida. Endi biz yanadan soatimizni davom etib sizni Elmira Sulaymonovaga beramiz. Zo'r rahmat. Qobat sizni qadrlagan keglar. Shusha motor izgi bayram bilan qutlaysim kela. Sizga esenlik, sog'lik, uzun ömür, balalar baxti, o'zingizning baxtigiz to'la bo'lib tursin. Dunyolar imin, tinch bo'lsin. Men sizni yaratam. Ham qutlab qolam. Qobat bayramingiz bilan. Kırmızı ile bakkan şağanına Yar yeli sağınıp kaykırışım Enniler var tuğanı yada Yar yeli sağınıp kaykırışım Enniler var tuğanı yada
бар туғаны яда. Яқтыртырлық итеп күңіллеріні, әнилер бар туғаны яда. Яқлап сынап бары язмыш, қаршыбызға сұрау қуяда. Яр елі дұға қылып тұрыр, әнилер бар туғаны яда. Яр елі дұға қылып тұрыр, әнилер бар туғаны яда. Sağınıp kaydır işin, әнилер бар әлі dünyada. Әнилер бар туған ұяда. Яр елі сағынып кайдыр işin, әнилер бар туған ұяда. Әнилер бар әлі dünyada. Радио тыңдаушылары, біз мәшін өзгілер, біз енді мен аштайтырып, алқышлайбыз, біз сізге бек зор рахматларыбызны білдіреміз. Мына шындай әнилер күнінде, әнилерге бағышланған изге матур жырларыңыз белән біздің радио тыңдаушыларына сүйіндіргәнегез өчен. Әйді біз исегізге түшіріп узабыз, хөрмәтле радио тыңдаушыларыбыз, бүгін 2 сағат дәвамында біздің белән бірге әңгәмәдәш тапшыруында үзе мөләйем шибәрләрнең шибәре, үзе әни яраткан тормыш иптәше Татарстанның атказанган артисты Илмира Сөләйманова бүген бездә булды қонақта. Зур рәхмәт, мин сезне яратам. Без дә сезне бик нык яратабыз, һәм инде сезне дә әниләр көне белән тәбриклибез, һәм шушы матур көндә безнең студиябызга тагы да ям биреп, безнең кәефләрне күтәреп, радио тыңлаучыларыбызга да үзегезнең җырларыгызны бүләк иткәнегез өчен сезгә зур рәхмәт. Рәхмәт. Инде Илмира ханым, чын күңелдән без инде күңел радиосы хезмәткәрләре өчен янәдән сезне әниләр көне белән тәбрик итәбез. Киләчәктә балалар, оныклар бәхетенә куанып. Инде оныклар бәхетенә инде шала чәчле катлыкта куанырга насыйп булсын. Һәм инде чыннан да тормыш дигән юлны үткәндә бар канатлы һәм инде тигез юллар гына насыйп булсын дигән теләктә без сезнең белән саубуллашабыз. Иҗатыгызда, тормышыгызда бар тик уңышлар, бәйрәм белән. Рәхмәт, сау булыгыз. Әйді хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз, исегезгә төшереп узабыз. Бүген безнең әниләр көне һәм чыннан да бүген бүләкләр, җырлар, матур җылы әңгәмәләр күп булачак. Гомумән 92.6